Казанның Черек күл паркында 100 Тукай дип исемләнгән перформанс узды. Чараны Кариев театры Казан мэриясе белән берлектә оештырды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Синең өчен. Синең өчен. Һәм дә менә сезнең өчен кем ул Тукай? Габдулла Тукай һәрберебез өчен үзенчәлекле һәм берничә төрле. Бөек шагыйрьнең шигырьләре дә кемгәдер туган авылын, бала чагын искә төшерә. Кыскасы, Тукай 100 төрле образ тудыра. Барлык образларын да Черек күлендә үткән Кариев театры артистлары башкарган перформанста күреп булды. Тукай ул татарның бер символы дисәм дә була, чөнки, ну, татар дисәң, беренче чираттан да өчпочмак, бәлеш, чәкчәк һәм Тукай диләр. Һәм ул татарның символы, һәм ул символ шундый теге мода өчен генә, теге сүз өчен генә булып кала торган символ булып калмас инде, калмас дип ышанам һәм ул чыннан да кешеләр өчен ниндидер, ну, кыйбла, ниндидер пример, ниндидер үрнәк булып калсын иде дип. 100 Тукай перформансын ике атна дәверендә әзерләгәннәр. Режиссер Илдар Гатауллин перформансның идеясе ничек тууы белән уртаклашты. Без Тукайга килгәндә бик күп Тукайның репетициясенә әле кагылмадык. Без бик күп уйладык, ничегрәк тотынырга, ничек сөйләргә. Чөнки Тукай турында бик күп мәгълүмат бар, бик күп аның турында сөйлиләр. Һәм дә инде бер кичләрен шулай уйлап, мин инде Артистларга сорау бирдем. Сезнең Тукай өчен ул кем? Һәм дә инде ул аңа нинди сорау бирә алыр идегез дип. Шулай итеп, безнең репетицияләр тотынды. Һәрбер кеше, һәрбер артист үзенең композициясен алып килде. Һәм дә инде бу композицияләрдән без менә шундый төпле бер әйбер җыйдык. Идеясына килгәндә, сценарий юк. Монда чыннан да һәрбер артист өчен Тукай, Тукайны якын күреп, Тукай аларның ичләрендә нинди хисләр тудыра, шуның турында сөйләдек без. Һәркемнең күңелендә Тукай үзенчә чагылыш таба. Әлеге чарадан соң тамашачы үз Тукаен тапкан дигән өметләрдә, Динә Нәҗметдинова, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.